Намаз сүзе гарәпчәдә салат сүзе белән йөртелә. Аның телдәге мәгънәсе дуа, үтенеш, мактау дип тәрҗемә ителә. Шәригатьтә намаз ул тәкбир белән башланып, сәлам бирү белән төгәлләнгән билгеле бер шартларда билгеле бер гамәлне кылу. 5 вакыт намазны уку һәрбер иман китергән бәндә өчен фарз гамәлләрдән булып тора. Фарз сүзе үзе үтәргә тиешле гамәл дип тәрҗемә ителә. 5 вакыт намазны беренче тапкыр Мәккә шәһәрендә Миграж вакыйгасыннан соң укый башлыйлар. 5 вакыт намаз иман китергән бәндә өчен Аллаһ Субхана ва Тәгалә тарафыннан бирелгән иң зур бүләкләрнең берсе булып тора. Һәм аны Раббыбыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне 7 кат күккә күтәреп, аның өммәтендәге һәр кешегә иксез-чиксез рәхмәтен, намазны бүләк итте. Намазның төрләре белән танышып үтәбез. Беренчедән фарз намазлар. Алар 2 төрдә була. Фарз агайн һәм фарз кифая. Фарз агайнга көндә укыла торган 5 вакыт намаз һәм җомга намазы керә. Фарз агайн төренә кергән намазларны һәр кеше үзе укый һәм үзенең бурычын Раббысы каршында үти. Җеназа намазы ул фарз кифая булып тора. Бу җәмәгать өстендәге торган бурыч. Һәм аның үтәлеше буенча мәхәллә җәмәгате җавап бирә. Намазның икенче төре булып ваҗиб намазлар тора. Моңа витр ваҗиб, нәзер ителгән намазлар һәм казага калган намазлар керә. Намазларның 3нче төре булып сөннәт намазлар килә. Бу намазлар үзләре 3 төркемгә бүленәләр. Беренче сөннәт намазлар ул сөннәт муаккада. Бу намазларны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәр вакыт укыган. Алар фарз намазлары алдында яки ахырында укыла һәм барысы бергә 12 рәкъәт тәшкил итәләр. Аларны санап үтәбез. Иртәнге намаз алдыннан 2 рәкъәт, өйлә намазы алдыннан 4 рәкъәт, өйлә намазыннан соң 2 рәкъәт, ахшам намазыннан соң 2 рәкъәт, ясту намазыннан соң 2 рәкъәт. Алар барысы бергә 12 рәкъәт тәшкил итәләр. Бу намазларга тарауих намазы да керә. Мөстәхәб намазларның кайбер төрләре белән танышып үтәбез. Бу намазлардан духа намазы, истихара, хаҗәт, тәүбә намазлары, кояш яки ай тотылганда укыла торган намазлар, яңгыр сорап, тәһарәт алгач, мәчет эшенә кергәч укыла торган намазлар да бу намазлар төркеменә керәләр. Сөннәт намазларының 3нче төре нәфил намазлар. Алар берәр төрле сәбәп белән яки сәбәпсез рәвештә укылалар. Кайбер сәбәпләрне санап үтәбез. Хаҗ гамәлләре алдыннан ихрам киемен кигәч укыла торган 2 рәкъәт намаз. Сәфәр алдыннан һәм сәфәр тәмам булгач укыла торган 2 рәкъәт намаз. Берәр дуга кылыр алдыннан укыла торган намазлар, булар барысы да нәфил намазлар төркеменә керәләр. Алдагы дәресләребездә без аларның төрләре белән, уку тәртипләре белән танышырбыз, иншаллах. Хәзер
намазның шартлары белән танышабыз. Намазның шартлары икенче төрле намазның тышкы фарзлары дип тә йөртеләләр. Чөнки аларның берәрсе үтәлмәсә, намаз үзенең дөрестлеген югалта. Намазның 6 шарты бар. Беренчесе хәдәстән чистарыну. Ягъни тәһарәт, гысл, я булмаса таяммум алу. Моңа далил булып Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзләре Имам Бухари һәм Имам Муслимның хадисләр җыентыгында килә. Бу хадистә тәһарәтсез кешенең намазын Аллаһ кабул итми. Ул тәһарәт алганга кадәр диелә. Икенче шарт булып нәҗистән чистарыну килә. Намаз укый торган урынның чиста булуы, киемнең һәм тәннең чиста булуы икенче шартның асылын тәшкил итәләр. Өченче шарт булып кыйблага юнәлү килә. Моның асылында Кәгъбәнең үзенә юнәлү килә. Әгәр дә Кәгъбәнең кайсы тарафта булуы төгәл билгеле булмаса, кыйбланы шамалап укуда рөхсәт ителә. Моңа далил булып Бакара сүрәсенең 144-нче аяты килә. Йөзеңне юнәлдер Харам мәчете эчендәге Кәгъбәтуллаһка. Кайда гына булсагыз да, намаз укыганда йөзләрегезне Кәгъбәтуллаһка юнәлтегез диелә. 4-нче шарт булып ният кылу килә. Ният ул күңелдән нәрсәдер эшләргә теләк белдерү. Ният ике төрдә була. Беренчедән, үзең кайсы намазны укыганыңны ниятлисең. Икенчедән, имамга иярү нияте белән дә намаз укырга мөмкин. 5-нче шарт булып гаурәтне каплау килә. Иратларның гаурәте кендегеннән алып тез капкачының аскы өлешенә кадәр. Ә инде хатын-кызларның йөзләре беләзеккә кадәр ике кулы һәм тубыкларга кадәр аякларыннан калган бүтән тәне гаурәт санала. Моңа өстәп әйтеп үтәбез, кием үтә күренмәле булырга тиеш түгел. Аның аркылы тәннең төсе беленерлек булмасын. Ә инде соңгы 6-нчы шарт ул намазның вакыты керү. Намаз укырга җыенучы кеше намаз вакыты кергән булуында шикләнмәскә тиеш. Моңа далил булып Ниса сүрәсенең 105-нче аяты килә. Дөрестлектә намаз вакыты билгеләнгән фарыз гамәл итеп йөкләнелде диелә. Ә хәзер намазның рөкеннәре эчендәге фарызлары белән танышабыз. Намазның фарызлары 6. Әгәр дә бу гамәлләрнең берсе генә дә төшеп калса, намаз үзенең дөрестлеген югалта. Шуңа күрә ихтибар белән намазның һәрбер фарз гамәлен яхшы итеп истә калдырырга тырышырга кирәк. Беренче булып тәкбир тәхрим. Кириш тәкбир. Аллаһу әкбәр дип әйтү тора. Икенче булып кыям, басып тору. Фарз һәм ваҗиб намазларны басып уку килә. Өченчедән булып кыйраат, намазда Коръән уку. Сөннәт һәм ваҗиб намазларының һәр рәкъәтендә, фарз намазларының беренче 2 рәкъәтендә сүрә, бер озын,
яки 3 кыска аят уку тора. 4-нче булып руку кылу, бил бүгү килә. 5-нчедән сәҗдә кылу, җиргә маңгай, бурын, кул һәм тезләрне тидергәнче иелү. Инде соңгы 6-нчы гамәлләрдән булып намазның соңгы рәкъгатендә әт-тәхият дугасы уку микъдарында утырып тору.